бик яхшы Солтан дустым. Узган дәрестә алган күнекмәләрне әйбәт кенә үзләштергәнсең. Азанның инде бик матур яңгырый башлаган, ләкин камиллеккә шикләр юк. Син моны беләсең һәм азанны тагын да әле шомартып бетерерсең дигән ышаныч бар. Марсель абый, азанны әйтергә инде өйрәндек. Әйдегез әле бүген намаз укырга өйрәник. Тукта, нигә намаз белән кызыксынасың соң әле син? Намаз турында нәрсәдер беләсең бугай син, ә? Әйе, намаз бит ул диннең терәге. Бик дөрес әйтәсең, Солтан дустым, бик дөрес. Инде чыннан да намазны диннең терәге дип белүең инде зур эш. Намаз укый башлаганчы, аның берничә шарты үтәлгән булырга тиеш. Беренчедән, намазның вакыты кергән булырга тиеш. Намазның һәрбер намазның үзенең вакыты бар. Ничә намаз бар дип беләсең? 5. Бик дөрес. Кайсы бер кеше инде уйларга мөмкин, нәрсә өчен укырга тиешсең әле мин намазны? Әйме, беренчедән ул фарыз, икенчедән мин сиңа хәзер бер сүз әйтәм. Дөньядагы бер генә кеше дә синең белән көненә 5 тапкыр очрашып, синең моң-зарыңны, синең гозерләреңне тыңларга әзер түгел. Аллаһ Тәала әзер. Аңлыйсыңмы син? Сиңа нинди, безгә нинди бәрәкәт ишекләре ачыла. Марсель абый, намазның беренче шарты вакыт укыры дигез. Икенче шарты нинди? Син беренчедән тәнеңне сафландырырга, чистартырга тиеш, һәм шул ук вакытта тәнеңне чистарту белән бергә рухыңны да чистартып, сафландырып, намазга әзерләнә башларга тиешсең. Шуңа икенче шарты булып тәһарәтле булу тора. Пәйгамбәребезнең шундый хадисе бар, әйме, иртәнге намазның ди 2 рәкъәгать сөннәте шушы дөньяда булган барлык әйбердән дә кадерлерәк, кыйммәтлерәк. Сүз бара бит әле аның сөннәте турында, әйме. Чөнки син дә ишетеп беләсеңдер, фарыз намазлар бар һәм сөннәт намазлар бар. Инде намаз укырга керешәбезме? Тагын 2 генә шарт калды. Беренчесе, аның без намаз укыганда билгеле бер тарафка юнәлеп басабыз. Кайсы тараф дип беләсең инде? Кыйблага. Кыйблага. Кыйблада нәрсә бар? Ни өчен без шушы якка карыйбыз да, ни өчен ул кыйбла дип атала? Чөнки анда хаҗ. Син якынча дөрес юнәлештә чыннан да, чөнки анда безнең изге мәчетебез Әл-Харам мәчете һәм Әл-Харам мәчетендә урнашкан Кәгъбәтулла корылмасы бар. Һәм тагын бер генә шарты калып бара, намазны укый башлар өчен ул да булса ният. Ниятне 2 төрле әйтү бар. Ният, ягъни ният күңелдән хәзер мин намаз укыйм, намаз укырга ниятләндем дигән шундый бер ичке кичереш булырга тиеш. Аны сүз белән әйтсәң дә була, күңелдән генә кичерсәң дә була. Сүз белән әйткәндә, без инде аны булай дип формалаштырабыз. Илаһи ният кылдым. Мисал өчен, хәзер өйлә намазы вакыты якынлаша, өйлә намазының 4 рәкъәгать сөннәтен укырга дип, шулай бер телең белән дә ниятне формалаштырганнан соң, инде намазга керешеп китәсең. Намазга керешеп киткәндә, без мөселманнар кулларыбызны менә шулай торып күтәреп алабыз да, һәм намазга керешәбез. Кулларны күтәргәндә син хәтта образлы рәвештә беләсең нәрсә күз алдына китерә аласың. Менә шушында, шушы җирдә бетмәс төкәнмәс дөнья мәшәкатьләрен син менә шулай кулларың белән күтәреп, артыңа җибәрәсең дә, синең белән Аллаһ Тәала арасында бер нинди мәшәкать, бер нинди дөнья фикере, бер нинди дөнья мәшәкате дә калмаска тиеш. Сөйләштекме? Менә шулай итеп күз алдына китергәнме? Менә шулай итеп тәкбир әйткәндә, тәкбир инде Аллаһу әкбәр дигән сүз, намазга керешкәндә, үзең белән Аллаһ Тәала арасында булган бөтен мәшәкатьләрне шулай артыңа җибәрәсең дә, алар синең намазыңа кермәсен. Шулай итеп намазга керешкәндә, беренче сүз итеп син Аллаһу әкбәр дигән сүзне яңгыратып, колагыңа менә зур бармакларны колак яфракларына тиереп аласың да, кулыңны инде менә шулай баглап, кеннек өстенә башта сул кулны, аның өстенә уң кулны куеп, 2 бармакны шулай беләзек турысына куеп, намазыңа керешәсең. Ни өчен Аллаһу әкбәр дигән сүз белән керешәбез? Аллаһу әкбәр дигән сүзнең мәгънәсен без азанны өйрәнгәндә синең белән тикшергән идек. Нәрсә дигән сүз әле? Аллаһ Тәала иң бөеге. Әйе, Аллаһ Тәала иң бөеге дигән сүз, башыңны бераз түбән иеп, һәм синең күз карашың да сәҗдәгә китә торган урын ноктасында булырга тиеш. Шуннан соң безнең укыла инде анда беренче дуа сәна дуасы. Сәна дуасы инде Аллаһ Тәаланы мактау рәвешендә укыла. Шуннан соң аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, бисмиллаһир рахманир рахим дип без керешәбез Фатиха сүрәсен укырга. Фатиха сүрәсен укыганнан соң Коръәннән кимендә 3 аят укырга кирәк. Димәк, шушыннан соң хәзер без китәбез рукугка. Марсель абый, әннәрсең рукуг? Ул инде билдән бөгелү дигән сүз. Рукугка киткәндә без шулай хәзер инде Аллаһу әкбәр дип, менә шушындый бер халәткә киләбез. Менә шулай эшләп карале, кулларны тезләргә куй. Без монда инде шулай Аллаһ Тәаланы мактыйбыз, улуглыйбыз. Субхана раббиял азим дигән сүзләр белән әйтеп карале, менә Субхана раббиял азим. Субхана раббил азим. Менә шулай. Шуннан соң без күтәреләбез. Сәми'аллаһу лиман хамидә.
Шуннан соң торып бастың һәм әйтәбез тагын бер мактау, улуглау сүзе Раббана ва лакал хамд. Безнең Раббыбыз Аллаһ Тәала һәм бөтен мактау аңа булсын. Әйтеп карале, Раббана ва лакал хамд. Rabbana va Лакал lakal alhamd. Хамд. Әйе. Шуннан соң яра без синең белән әле һаман да беренче рәкъгатьтә, намаз бит инде рәкъгатьләрдән тора тәртибенә килгәндә, беренче рәкъгатьтә хәзер без барабыз сәҗдәгә. Ana ул сәҗдә. Сәҗдә ул башны менә шушында идәнгә уру мәгънәсендә файдаланабыз. Шуңа күрә Аллаһу әкбәр дип, без хәзер синең белән менә шушылай итеп башта тезләрне тидерәбез идәнгә. Тезләрне тидергәннән соң, аннан соң пулларны менә шушы халәттә идәнгә куеп, башның менә маңгай һәм борын өлешен тидерәбез идәнгә. Менә шулай Аллаһу әкбәр дип без тидердек. Димәк, бу вакытта синең бүтән агъзаларың дип әйтгәндә кыйблага карап тора. Хәтта менә шушы аяк бармаклары да улалар төп тигәл тип-тигез рәвештә кыйблага карап торалар. Димәк, сәҗдәдә вакытта менә шушы вакытны әйтәләр кешенең Аллаһ Тәала белән иң якын мизгелен. Ягъни сәҗдәдән дә якын мизгел юк. Хәтта сөннәт намазларында, менә синең инде үзеңнең шәхси гозерләрең булса, шәхси теләкләрең булса, сөннәт намазлары вакытында, сәҗдә вакытында син аны үз телең белән хәтта Аллаһ Тәаләгә әйтә аласың. Тагын бер әйдә эшләп карыйк сәҗдәне, димәк, Аллаһу әкбәр дип шулай киттек сәҗдәгә, һәм монда әйтелә шундый сүзләр: Субхана раббиял а'ла. Әйтеп карале. Subhanaka rabbil a'la. А'ла дигән сүз шулай Аллаһ Тәалә иң бөеге мәгънәсендә. Һәм Аллаһу әкбәр дип без инде утырдык. Шуннан соң сәҗдәгә бер тапкыр китеп алганнан соң без хәзер икенче тапкыр сәҗдәгә дә китергә тиешбез. Нәкъ шулай беренче эшләгән шикелле, ләкин ике сәҗдә арасында без инде шушы бер сүзләр әйтеп куябыз. Рабби гфирли. Рабби гфирли дигән сүз, я Раббым мине гафу ит дигән шушындый мәгънәдә әйт сүзләрне әйттек һәм тагын бер икенче тапкыр сәҗдәгә китәбез. Аллаһу әкбәр дип кулларны куйдык. Субхана раббиял а'ла. Әйтеп карале. Subhanaka rabbil a'la. Хәзер утырдык, ләкин ике тапкыр сәҗдәгә киткәннән соң без әле хәзер басачакбыз, әйме? Һәм бу булды безнең беренче рәкъгать. Сенада. Димәк, киттек хәзер басабыз янына кыямга. Кыям инде ул басып тору дигән сүз, әйме? Кыямәт дигән сүздән ишеткәнең бар да, кыямәттә бүтән кеше басып торачак. Кыям да шул сүздән, димәк, басып тору. Хәзер без шулай кулларны баглап, без икенче рәкъгатны да шулай итеп укыйбыз. Безнең башта инде Әл-Фатиха сүрәсе укыла, аннан соң Коръәннән берәр төрле 3 аят әйтелгәннән соң, нәкъ шулай итеп беренчесен эшләгән шикелле, без янәдән китәбез рукугка. Аллаһу әкбәр. Һәм хәзер инде син әйтеп кара, нинди сүзләр өйрәндек әле без? Subhanaka rabbil azim. Азим, без аны 3 тапкыр кабатлыйбыз. Самигаллаху лиман хамида. Һәм Раббана ва лакал хамд дип тагын бер тапкыр шулай ук без мактау сүзләрен җиткерәбез дә һәм китәбез хәзер тагын бер тапкыр сәҗдәгә. Аллаһу әкбәр дип киттек. Тагын хәзер теге мин әйткән, өйрәткән сүзләрне тагын әйтеп карале. Subhanaka rabbil a'la. Әйе. 3 тапкыр кабатлагандан соң, димәк, утырабыз. Андан соң Рабби гфирли дип 2 тапкыр кабатлагандан соң янәдән бер сәҗдә кылып алабыз да һәм тагын теге сүзләрне кабатлыйбыз. Subhanaka rabbil a'la. Һәм Аллаһу әкбәр дип хәзер без утырабыз тәшәһүдкә. Әт-тахияту лиллаһи вас-салавату дип мин әле ул дуганы сиңа өйрәтермен. Әт-тахият дугасын укыганнан соң, аннан соң без күчәбез салаватка. Салават ул шулай ук дуга, ләкин пәйгамбәрбез өчен кылган дуга. Аллаһумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммад дип ул дуганы да без әле синең белән өйрәнербез. Шушыннан соң салаватны укыганнан соң тагын бер дуга кылып, Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана дип бик кыска гына дуга укыганнан соң без сәлам бирәбез. Сәламны без бирәбез башта уң якка борылып. Уң якка борылып без сәлам бирәбез бүтән уң якта булган кешеләргә һәм уң якта булган фәрештәләргә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип башны уң якка борып, менә шулай дип сәлам бирәбез. Аннан соң сул якка да ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип борылып сәлам бирәбез. Шуннан соң инде шушы сәлам бирүбез намазның төгәлләнүе хакында игълан итә. Bundan soң biz кичкенә генә бер шулай дуа кылып алабыз. Аллаһумма антас-салам ва минкас-салам табаракта я дал җалали вал икрам дип дуа кылып алабыз да менә шушының белән 2 рәкъгатлы намазыбыз безнең инде төгәлләнде. Султан, без синең белән бүген динебезнең иң зур, иң әһәмиятле төшенчәләренең берсе булган намаз турында сөйләштек һәм безнең тыңлаучыларга да, караучыларга, тамашачыларга да, үзебезгә дә намазны тән хәрәкәтләре белән генә түгел, иң мөһиме күңелебез белән тирәнтен аңлап укуыбызны теләп бүгенгә без инде саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Сау булыгыз.